Государственная республиканская молодежная премия. Республика көне алдынан иң һәләтле яшьтәргә дәүләт премиялары тапшырылды. Шәйхзада Бабич исемендәге Республика яшьтәр премияһы һәм Шәһид Худайбердин исемендәге премия лауреаты исеменә быел 7 иҗатчы лаек булды. Тәүгеһенә Артур Назиуллин, Айгөл Ишбердина, Вера Фролова, Айгиз Баймөхәммәтов лаек дип табылһа, журналистлар арасында Шәһид Худайбердин исемендәге премия Гүзәл Агишева, Юрий Нестеренко һәм Рәмилә Мусинага тапшырылды. Әдәбият өлкәһендә ветендә уңышка өлгәшү ул бер зур яуаплылык бирә ветендә. Һәм уганы әзерлек тә кирәк. Моны миңа яшьрәк булһам да шулай итеп язучылар шундай ышаныс белдерүләре өчен уларга рәхмәтлемен. Һәм быел әдәбият елы ветендә нәкъ әдәбият елында алу да үтә бер мәртәбә киләсәктә лә уларның ышанысларын аклап халыкка кешенең күңеленә үтерлек итеп әсәрләр язарга, иҗат итәргә һәм аларны куандырырга тырышачакмын.